4-нче бүлек. Норадынның Җанбайга очрап әйтешкәне, Җанбайның Идегәй белән Норадынны бозылыштырганы. Рафаэль Миргаязов укый. Юлдашлары кушылып, алар юлга киткәндә, юлда торган байтирәккә төшкәндә, кара аргымак кантарып, йоклап яткан берәүне күрә биреп килгәндә, үтерергә уйлады. Аннан кулын кире алды. Йоклаганны үтергән, коралсызга кул салган хатын булыр, ир булмас. Ана итеп Норадын ул адәмне уятты. Уяна биреп беравык тора килде Киң Җанбай. Тора килеп сарнады. Әй Норадын, һич тә бирмәсен морадың. Тукмак яллы турыны кайда мендең Норадын? Тугыз күзле кирәүкә кайда кидең Норадын? Саурык бия сөте иде, тыныч йортка кот иде. Туктамыштай ханиям, аны ниттең Норадын? Анда әйтте Норадын. Тукмак яллы турыны тунаган җирдә менгәнмен. Тугыз күзле кирәүкәне үтергән җирдә кигәнмен. Саурык бия сөте булса, тыныч йортка кот булса, туктамыштай ханыңны, синең якын каныңны төлке күлдә эзләнеп, изен чыгарып алганмын. Ку күлленең күлендә баса барып җиткәнмен. Уклашып көрәш иткән соң, инкәйтеп җанын алганмын. Камалның улы Киң Җанбай, сине җырау диделәр. Сине шишән диделәр. Мине мактап җырласаң, ярлыкармын, Җаныбай. Үзеңне син мактасаң, үлтерермен, Җаныбай. Башыңны баудай кисәрмен, канҗагама йилде ясап буармын. Анда Җанбай әйттелә, аптыраган ахмакмын, нине табып әйтием. Мин җыраучы түгелмен, мин шишән дә түгелмен. Җырлаучылар килгәнче, шишәннәр сиңа иргәнче, биразрак мин синең күңелең аулап торыйм. Киярсең, ирнең баласы, киярсең дә янарсың. Норадын анда әйттелә, көяр утка янмага, мин кауданлы җир түгел. Син үзеңнең тапканыңны Җанбай, аны җырлагыл. Анда Җанбай әйттелә, әй Норадын, һич бирмәсен морадың. Тапканымны җырласам, белгәнемне җырласам, күңелең бераз аулансын, түбәгә чыккан дүртәүгә түрә булыр көн туармы? Аркада торган алтауга ага булыр көн туармы? Идегәй белән Норадын көне батар көн туармы? Түбәдәге 4 йолдыз таңга атар көн туармы? Тубал турат койрыгы 4 чалуга килгәнме? Калган коткан ир булып, Кадир бирде хан булып, борынгыдай дан булып, ту җилкелдәр көн туармы? Безгә туган шушы көн, сиңа тагын бер туып, шидәле балта кулга алып, шидәсенә бер менеп, түмәнчек күзле бабаңны түбәләр көн туармы? Үшләк башы кара урман, әвәлгедәй безнең ту, шунда башкып иңсә иде. Түше шалпык, бүз шыңкар, һавадан түнеп иңсә иде. 4кә аерылып ак найза түрә авызына төшсә иде. 4-5 бер булып, әвәлгедәй безнекеләр ту киңәшкә килсә иде. 4 булҗарның агасы Макмал улы Киң Җанбай хан туктамыш чагында түрә булып үтсә иде. Идегәй улы Норадын әрмәчесез үтсә иде. Әй Норадын, һич бирмәсен морадың. Җанбай аны дигәндә, тау иленең Мәмәткол атлы егет килделә. Җанбайга атын тибендереп, алмас кылыч күтәреп, Җанбайны шалмак булдыла. Норадын аны күргәндә, аралап торып килделә. Анда Җанбай әйттелә, карга кунмас карагач, каз кундырдың Норадын. Козгын кунмас ку агач, ку кундырдың Норадын. Җиргә тамар канымны җиңнән тоттың Норадын. Җилкәмнән төшкән башымны җиләп тоттың Норадын. Сиңа ияргән кылларга гомер бирдең Норадын. Җанбай алай сүз әйтеп, инде Мәмәткылны сүгәдер. Бырма башлы кыл, урыстай сары чәчле кыл, аш бүредәй тешле кыл, төлкедәй кызыл йөзле кыл, әләкләгән әләк кыл. Төркенем белгән түрәм бар, башымны белгән патшам бар, патшалык кылган иям бар, сездәйен тау иленең ширкәс кылларда ни эшем бар?
Ир Норадан анда әйтте: «Эй, Киң Жанбай, син үлгән белән күбәймәссең, сине үтереп ни тием? Үтерми ак китием. Туктамыштай ханыңа нинди хезмәт кылгансың, атама да шуны кылайыр». Сарайга кайтып җиткәндә, Туктамыштай хан башын канҗыгасыннан чыгарып, Идегәйнең алдына ташлап әйтте Норадан: «Төннәр-көннәр кугансың, Төлке күлдә эз алып, Төлке күлдән Ку күлгә юнәлгәнмен сүз алып. Ку күленә баргансың, күз йөгертеп алгансың, казгышларны кычкыртып, тукмак ялны пышкыртып, пыса-пыса баргалап, Туктамышны тапкансың, ул миңа да мин аңа күп сүзләрне әйткәнсың, иңкәйтеп башын алганмын, алдыңа китереп салганмын». Анда әйтте Идегәй: «Эй Норадан, бу хезмәтне үтәдең, кабул кылдым морадың, сиңа булсын хәнәкә». Урдабашы 5 уба Җанбай җитеп килгәндә, 5 убада елаган ханның кызы Хәнәкә Җанбай аны күргәндә, тулгай биреп аны әйтте: «Елама, Хәнәкәм, елама. Атаң иде Туктамыш, атсыз идем ат бирде, тунсыз идем тун бирде, асыл туннар кидерде, гәрәби атлар мендерде. Ул көннәр инде безгә юк. Елама, Хәнәкә, елама. Туктамыштай ханымны, синең дә булган атаңны, Идегәй улы Норадан куып та җитеп барганда, кагып та башын алганда, атасының алдына аны да китереп салганда, бу эшенә дан итеп, сине дә сорап торганда, Идегәй улы Норадан һич бирмәсен морадын. Эй Хәнәкәм, хан сарайга килгәндә, тар карныңны киңәйтеп, киез бәйләп керсәң, әй, сине дә күреп Норадан ай көнле дип белсә, әй, бу кем кылды дигәндә, атаң кылды дисәң, әй, атасы белән бозылып, икәве бердәй түнсә, әй, алар да китеп тәхеттән, синең энең яшь солтан Кадир бирде хан булып, әвәлгедәй дан булып, дәуран гомер сөрсә, әй». Җанбай алай дигәндә, Хәнәкә турып килгәндә, киез бәйләп карнына хан сарайга ингәндә, Норадан аны күргәндә, бу ни диеп торганда, Хәнәкә солтан аны әйтте: «Атаң белер мәгънәсен». Моны ишетеп Норадан күмердәй кара киселде. Атасын күреп тәхеттә «А» дип аңа җикерде. Кулындагы думбра, кулында түзми сикерде. Анда чыгып уң күзе, күзсез калды Идегәй. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.